Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, сез көтеп алган татарлар тапшыруын башлыйбыз. Безнең редакция хәбәрчеләре һәм төрле төбәкләрдә эшләүче хезмәттәшләребез әзерләгән материалларны студиябыздан сезгә мин Илдар Сафиуллин тәкъдим итәрмен. Максатыбыз милләттәшләребезнең көнкүреше, яшәеше белән таныштыру һәм үзара элемтәләрне ныгыту, гореф-гадәтләрне саклау буенча тәҗрибә уртаклашу. Бүген сезгә тәкъдим итәчәк темалар белән кыскача таныштырабыз. Татар театрына нигез салучыларның берсе Казанда Кәрим Тинчуринны искә алдылар. Тинчурин аганың әсәрләре ул берсенә дә ошамаган, бер драматургка да, чөнки анда бар татар халкына гына хас җыр-моң да, анда бар традицияләр, тетрәндергеч хәлләр дә, тарихи вакыйгалар. Мәчет, мәдрәсә эшчәнлеге һәм агросәнәгать күргәзмәсе. Оренбургта эшлекле сәфәр турында Фирүзә Әбсәләмова. 6000 кәҗәбез бар һәм шул уникаль кәҗә мамыгыннан матур шәлләр бәйлибез. Без инде шын татар һөнәрчелеген саклаучылар. Төркия белән Татарстанны бәйләүче проектлар нидән гыйбарәт? Истанбулдан безнең репортаж. Бүгенге көндә Төркия инвестициялары белән төзелгән Татарстанда 10 завод эшли. Алар төрле секторларда эш күрсәтә. Татарстанда бердән-бер музыкаль театр. Яшелүзәндәге иҗади коллектив белән без дә аралашып кайттык. Музыкаль театрның бинасы да үзенчәлекле. Монда тавыш шул кадәр аһәңле яңгырый ки, хәтта микрофонсыз да сөйләргә мөмкин. Чыгарылышыбызны татар дөньясы өчен әһәмиятле вакыйгадан башлыйбыз. Казанда татар театрына нигез салучыларның берсе күренекле драматург, актер, режиссер Кәрим Тинчуринны искә алдылар. Зәңгәр шәл, җилкәнсезләр, кандыр буе сүнгән йолдызлар, американ кебек үлемсез әсәрләр авторының тууына 138 ел. Бу истәлекле дата уңайнан 15 сентябрьдә татар җәмәгатьчелеге туганнар каберенә һәм драматургның бюстына чәчәкләр куя. Тулырак Эльвира Хасынтинова сюжетында. Казанның төрле театр әһелләре, галимнәр һәм җәмәгать эшлеклеләре Архангель зиратына җыелды. Туганнар каберендә яткан 100дән артык фамилия арасында драматург, актер, режиссер Кәрим Тинчурин да бар. Кәрим Гали улы Тинчурин 1887 елның 15 сентябрендә Пензаның Таракановка авылында дөньяга килгән. Заманында ул сәйяр труппасында эшли, Татар дәүләт, Әстерхан театрларын җитәкли. Үзе артист, драматург, үзе режиссер да булганга, аның әсәрләрендәге сюжетлар, вакыйгалар, теле сәхнәләштерүне сорап тора. Инде 17 елга инкыйлапларга кадәр язган әсәрләре, шулы адым, беренче чәчәкләр, соңгы сынау, театрыбызда репертуардан төшмичә бара торган Назлы кияү әсәрләре инде аны татар дөньясына таныта. 17 елга инкыйлаплардан соң язылган әсәрләре дә шур рухына бәйле, өмет, ышаныч уята торган әсәрләрен яза. Аның бөтен әсәрләрендә ул менә шушы вакытка гына язылган дип әйтеп булмый. Ул безнең тормышыбызның көзгесе. Һәр әсәрендә аның бүгенге вакытны күрергә була. Соңгы елда аның әсәре буенча куелган Сүнгән йолдызларда мин яучы карчык Фәрхи ролен уйнау бәхетенә ирештем. Шуннан да ул классика, анда характерлар, анда артистны ача торган рольләр һәм характерлы менә шундый образлар. Ул талантны миңа калса әле бер гасырда гына ачып бетерә алмаячаклар. Әлеге көндә дә аның спектакльләре бик актуаль бара. Безнең театрда мәсәлән җилкәнсезләре шул ук революция вакытындагы чорны тасвирлый. Андагы халыкның фаҗигасын һәм Тинчурин аганың әсәрләре ул берсенә дә ошамаган, бер драматургка да, чөнки анда бар татар халкына гына хас җыр-моң да, анда бар традицияләр, шул зәңгәр шәл сүнгән йолдызлар. Тинчурин театрын гына алсак та, бүген репертуарда драматургның 4 әсәре бар. Гомумән, аның кайсы әсәрен алсак та, теле җырлап тора сыман. Дөрестән дә Салих Сәйдәшев белән берлектә Кәрим Тинчуринны музыкаль комедиягә нигез салучылар дию ялгыш булмас. Тинчурин минем өчен иң зур шәхесләрнең берсе дип мине шулай өйрәттеләр һәм мин аны бөтен куелган спектакльләргә минем катнашым бар һәм мин моның белән бик горурланам. Кәрим Тинчуринның зәңгәр шәл әсәре турында аерым әйтергә кирәк. Киләсе елга аның беренче тапкыр куелышына 100 ел тула. Халык мәхәббәтен казанган бу үлемсез әсәрне драматург 1926 елда яза һәм шул ук елның көзендә сәхнәләштерә дә. Монда бит артистларны җыяларда распределение ролей була. Кәрим абый пьесаны ала да ул куярга тиеш үзе распределение ясый. Кем әле? Ишан хәзрәт Зәйни абый була. Алави син буласың.
Әптіре сен боласың, Мишка сен боласың, бүтін ролларды бөліп шыға. Шуннан соң роль қала болады. Қая кім ойнайды? Нәрсе артист қалмады біле. Жарар, өзім ойнармын деп, өзі ойнайды. Мына шул қате жоқты, өзіне көре хайлакарда, өзіне көре самимилік товар кіші болған кіші. Кәрим Тинчуринны 50 яшьлек юбилейын уздырып, бүләкләр биреп, 2 көн үтүгә кулга алалар. Аңа милләтче дип тә, советка каршы пьесалар яза дип тә яла ягалар. Татар халкының йөзек кашы Кәрим Тинчурин 1 елда 2 ай төрмәдә була. Бір 40 ел шамасы электр инде бу. Мен прокуратура органнарында эшләгәндә менә шул кызыксынып киттем дә инде кайбер кешеләрнең язмышы турында. Һәм кайбер җинаять эшләре кулга кирде инде. Кәрим Тинчуринның җинаять эшен укып чыктым мен. Ул вакытны бик көчле тәэсир булды. Әле бит ул вакытны аларны күргән, укыган кеше юк иде. Аны бик каты кыйнаганнар, әмма ләкин ул бер кешене дә әйтмәгән, бер кешене дә сатмаган, бер кешегә дә нахак яла якмаган, үзенең гаебен дә танымаган, һәм башкаларга да күрсәтмә бирмәгән бер нинди бик нык торган. 1938 елның 15 ноябрендә төннең көнгә күчкән мәле 1 сәгать тә 50 минутта Кәрим Тинчуринны атып үтерәләр. Татар сәнгатенең тулы бер чоры өзелә. Хатыны Заһидә ханым 1950 елларның урталарына кадәр бернинди хәбәрсез яши, ирен көтә. Җәсәде биредә икәнлеге дә әле 2012 елда гына билгеле булды. Күп мәгълүмат әле дә сер астында. Аның турында кайбер нәрсәләр яздым инде мен, китапларда да, мәкаләләр дә чыгардым. Барыбер дә шулай күп нәрсә ябык килеш кала инде. Чөнки шаһитлар юк дип әйтсәк тә була. Аның белән бергә утырган, ниткән кешеләрнең истәлекләре дә почти юк. Изләнүләрне дәвам итәбез инде, бәлки ачыкланыр әле тагын. Шәхес культы чоры, театр һәм әдәбият өлкәсендә буй җитмәслек биеклеккә күтәрелгән дахи шәхесне юк иткән. Тик исемен һәм әсәрләрен оныттыра алмаган татар халкы булганда Кәрим Тинчурин да хәтердән җуелмас. Илгира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Миновый двор агросәнәгать күргәзмәсен ачуда катнаштылар тарихи Хөсәйния мәдрәсәсендә һәм мәчетендә булдылар. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы, Милли шура раисы Васил Шахразиев Оренбургтагы эш сәфәре кысаларында шәһәрнең әлеге урыннарында булып, милләттәшләребез һәм татар милли мәдәни мөхтәрияте әгъзалары белән очрашты. Оренбургтан үз хәбәрчебез Фирүзә Әбсәләмова репортажы. Милли шура раисы эш сәфәрен делегация әгъзалары белән Оренбург үзәгендә урнашкан Муса Җәлил һәйкәленә чәчәкләр салудан башлады. Күренекле татар шагыйре һәйкәле Оренбургның Постников урамында урнашкан. Һәйкәл 1996 елда шагыйрьнең 90 еллыгына ачылган. Сызым буенча тонна ярым авырлыктагы скульптура Татарстанда кыелган. Васил Шахразиев Миновой двор агросәнәгать күргәзмәсен ачуда да катнашты. Авыл хуҗалыгы машина төзелеше гигантлары тармакның никадәр еракка киткәнен күрсәтәләр. 3 көнгә Оренбург Россия агропромы башкаласына әверелде. Аграрийлар өчен төп эшлекле мәйданчык 9000 квадрат метр мәйданда урнашкан иде. Биредә Россиянең 15 төбәгеннән 130дан артык компания үз казанышларын күрсәтте. 6 чит дәүләт катнашты. Миновой двор авыл хуҗалыгы тармагын үстерүгә, киңәйтүгә ярдәм итә торган проект. Һәм әлбәттә Миновой двор бу гадәттәгечә Оренбург брендларының иң яхшы продуктлары белән зур гастрономия ярминкәсе. Безнең эшебез кәҗә көтүеннән башлана. 6000 кәҗәбез бар һәм шул уникаль кәҗә мамыгыннан матур шәлләр бәйлибез. Без инде шын татар һөнәрчелеген саклаучылар Оренбург өлкәсендә. Без эшлибез күмәчләрне пешерәбез только кылмактан гына. Кылмакны кайнатып, пешереп, технологиясы кыен, затратный, но барыбер да халык сырый, халык ярата безнең продукцияны. Пробовали вкус вил, но безнең икмәк үзенчәлекле, ачыткылы, икмәкнең ферментациясе 8 сәгатьтән артык. Шулай ук үзебездә җитештерелгән бөтен бертекле онда бар. Безнең оешма кичкенә булганлыктан зур кибетләргә үтә алмыйбыз, чөнки анда күләмнәр кирәк. Все это помогает нам вести результативную работу. Биредә сәүдә сатып алу сессиясе узды. Күргәзмә форумы форматы экспонатларга һәм тармак белгечләренә кирәкле аудиторияны җәлеп итәргә мөмкинлек бирә.
Милли шура рәисе эш сәфәре кысаларында делегация әгъзалары белән Оренбур үзәгендә урнашкан Ксения тарихи мәдрәсәсе бинасында булдылар. Ксения мәдрәсәсенә 19 гасыр ахырында нигез салынган. Әлеге мәдрәсәдә күп кенә галимнәр һәм җәмәгать эшлеклеләре белем алган. Делегация бинаның торышы белән танышты. Бу Оренбур шәһәренең тарихи мусулман уку йорты. Җирле төбәктә генә түгел, башка бик күп тарихи шәхесләр дә аның белән бәйле. Ул 1889-1890 уку елында ачыла. Мәдрәсәнең барлыкка килү тарихында бер туган Хусаиновлар була. Соңарак бу мәдрәсәнең тарихи бинасында Оренбур аграр университетының агрономия факультеты урнаша. Узган елдан бу бинада әлеге факультет үз эшен тәмамлады. Диния нәзарәте һәм төбәк милли мәдәни мөхтәрияте бергәләшеп татар тарихында мөһим урын алып торган мәдрәсә бинасында мәктәп ачарга телиләр. Делегация әгъзалары мәдрәсә янында гына урнашкан Ксения мәчетендә дә булды. Ксения мәчете Оренбурда 6-нчы Җәмигъ мәчете. 1892 елда 1-нче гильдия татар сәүдәгәрләре Әхмәтбай Хусаинов инициативасы белән төзелә. Мәчетне совет чорында ябалар, 1992 елда бина кабат мәчет булып эшли башлый. Оренбурдан Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Türkiye белән Татарстанны бәйләүче проектлар нидән гыйбарәт? Истанбулдан безнең репортаж. Бүгенге көндә Төркия инвестициялары белән төзелгән Татарстанда 10 завод эшли. Алар төрле секторларда эш күрсәтә. Татарстанда бердән-бер музыкаль театр. Яшелүзәндәге иҗади коллектив белән без дә аралашып кайттык. Музыкаль театрның бинасы да үзенчәлекле. Монда тавыш шул кадәр аһәңле яңгырый ки, хәтта микрофонсыз да сөйләргә мөмкин. Бу һәм башка кызыклы яңалыклар турында алдагы минутларда. Узган тапшыруда Истанбул шәһәрендә урнашкан Татарстан Республикасының Төркия Җөмһүриятендәге вәкаләтле вәкиллеге турында сөйли башлаган идек. Әлеге бинада оештырылган татар сәнгать осталарының күргәзмәсендә булдык без сезнең белән. Гомумән, вәкиллек тарафыннан ике төбәк арасындагы мөнәсәбәтләрне үстерү, саклау буенча бик күп уңышлы проектлар чынга ашырыла. Төркиядә яшәүче татарлар белән оештырылган эшчәнлек тә бәяләп бетергесез. Тулырак алдагы сюжетны карыйк. Истанбул гаҗәеп шәһәр, бер юлы ике кыйтгада, Европа һәм Азиядә урнашкан. Дөньяда мондый шәһәр бүтән юк. Босфор бугазының ике ярында кара һәм мәрмәр диңгез кушылган җирдә икәнлеген дә исәпкә алсак, әлеге каланың гүзәллеген күз алдына китерү әллә ни кыен түгел. Бүген юлыбыз Истанбулның Азия өлешенә, Татарстан Республикасының Төркия Җөмһүриятендәге вәкаләтле вәкиллеге нәкъ шул якта урнашкан. Татарстан Республикасының Төркиядәге вәкаләтле вәкиллеге 1997 елның 13 сентябрендә оештырыла. Төп максат ике республика арасындагы хезмәттәшлекне киңәйтү, уртак проектларны җитештерү һәм яңа мөмкинлекләр ачу. Үз эшенә сәүдә, икътисади, фәнни, техник, гуманитар, мәдәни багланышларны ала. Бүген вәкиллек эшен Айрат Эдуард улы Гатауллин алып бара. Тумышы белән Казаннан, Казан дәүләт педагогия университетының чит телләр факультетын тәмамлаган. 2012 елда Татарстан Республикасының Төркиядәге тулы вәкаләтле вәкиле урынбасары итеп билгеләнә. 2016 елдан тулы вәкаләтле вәкил буларак эшен дәвам итә. Татарстан Республикасының органнары белән рәис администрациясе, сәүдә һәм сәнәгать министрлыгы, мәдәният министрлыгы, Бөтенья татарлар конгрессы белән бергәләшеп, бөтен ике ил арасындагы проектларны алып барабыз. Татарстандагы Төркия Республикасының җитештергән проектлары 2,5 миллиард доллар күләмендә инвестиция кертелгән. Бүгенге көндә Төркия инвестициялары белән төзелгән Татарстанда 10 завод эшли. Алар төрле секторларда эш күрсәтә. Вәкиллектә ел дәвамында 3-4 тапкыр Татарстан Республикасы рәисен дә кабул итәләр. Рөстәм Миңнеханов эшлекле сәфәре барышында биредә яшәүче милләттәшләребез белән дә очраша. Гомумән милләттәшләребез белән элемтәләрне тоту вәкиллекнең эш юнәлешләреннән берсе. Күбрәк Истанбул, Анкара, Искешәһәр дигән шәһәрләрдә, Kütahya, Konya, Измир шәһәрләрендә урнашканнар. Алар белән без еш кына очрашабыз. Монда бу бинабызда төрле чаралар уздырабыз. Ел саен инде Сабантуй бәйрәме үткәрәбез. Рамазан аенда ифтар ашлары һәм инде
татарча диктантта ел сайын уздыра башладык шушы бинада. Вәкиллек Татарстан Плаза дигән бинада урнашкан, әле монда эшли башлаганнарына ни бары 2 ел. Гомумән бу йорт кечкенә тарихи ватан кебек. Татарстан сәүдә йорты, татар рәссамнарыннан торган галерея, вәкиллек барысы да кулга-кул тотышып бердәм эшлиләр. Бинаның беренче катында ашхана урнашкан һәм ул гади генә түгел, милли рухта. Игътибар итсәгез, сул як диварда без Кол Шәриф мәчетен, Сөембикә манарасын күрәбез. Инде бераз алгарак китсәк, биредәге диварны да шулай ук милли рухтагы рәсемнәр бизәп тора. Һәм тагын беләсезме, әлеге ашхананың иң зур үзенчәлеге ул милли ризыклар. Һәр җомга көнне биредә килгән кешеләргә оч-почмак, пәрәмәч тәкъдим ителә. Һәм аларны пешекчеләр Казанга барып, өйрәнеп кайтканнар. Шундый тәмле. Әлеге мөмкинлекләр өчен Рамил Минсаҗид улы Мәүлитовка зур рәхмәтләрен җиткерә биредәге милләттәшләребез. Төркиядә узучы күп кенә чараларның иганәчесе дә ул. Вәкиллек белән Татарстан сәүдә йорты барлык проектларны, тематик очрашулар, ифтар, сабан туйларны бергәлектә алып баралар. Инде вәкиллеккә бинаның 5нче катына кире кайтыйк. Вәкиллек буенча экскурсияны безгә Альберт Ялышев оештырды. Гомумән зурмы менә бу? Нинди кабинетлардан тора? Менә монда, мәсәлән, безнең китапханабыз бар. Төркиядә яшәгән балалар, студентлар килеп монда укый алалар. Татар китаплары бар. Аннан соң инде шул монда безнең татар теле дәресләре дә бирелә. Татар профессор мондагы Мармара университетында укыткан Ләйсән Шахин бу дәресләрне үткәрә. Монда безнең тагын бер бүлмә. Бу безнең зур киңәшмә залы. Монда инде менә Түрк фирмаларга монда Татарстан турында сөйлибез, Татарстанның презентацияларын үткәрәбез. Альберт, үзең турында да сөйләп, таныштырып кит әле. Чаллыда тудым. Чаллыда туып, Ознакайда үстем. Шунда укыдым. Мәктәпне битергәч инде Казан Федераль университетында укып, инде сәнәгать министрлыгында берничә ел эшләдем. Анда да Төркия белән бәйләнешле бүтән проектларны мин алып бардым. Ondan sonra indi менә 2016 елда ноябрь ayında Айрат Эдуардович мине монда чакырып җибәрде. Альберт татар, рус, төрек, инглиз, алман телләрендә иркен аралаша. Гомумән биредә эшләүче һәр кеше алдынгы карашлы, тирән белемле. Ришат Шәмсетдиновның Төркиягә килүенә әле 2 генә ел, Әлмәт районы егете ул. КФУның халыкара мөнәсәбәтләр факультетын тәмамлаган. Кичкенәдә мин шундый профессиядә булырмын дип уйладым үзем. Укыганда, инглиз телен өйрәнә башлаганда, минем бабай дипломат булып эшләсен. Яңгыйскә төшердем аны. Бәлки әзмәз дә дәрес чыкты. Дипломатлар без түгел, конечно, официальный булып. Но шул елда Татарстан синең өчен нәрсә? Татар булу синең өчен нәрсә сөйләде? Татарстан безнең йөрәгебез, йөрәктә һәм татар булу горурлыктыр. Татарстан тырыш, ватанпәрвәр ул кызлары белән көчле шул. Гөлия Алтынбаева, Владимир Гурьянов, Татарлар, Истанбул, Төркия. Алар үзләренең яшьлек дәрте белән дә, җыр-моңга осталыклары ягыннан да туган якларын яратулары белән дә игътибарны җәлеп итеп тора. Бүген без сезне Яшелүзәндә эшләп килүче иҗат коллективы Татарстандагы бердән-бер музыкаль театр эшчәнлеге һәм гомумән әлеге райондагы үсеш һәм яңа мөмкинлекләр белән таныштырырбыз. Казанга иң якын урнашкан әлеге кала зур сәнәгать үзәге буларак билгеле. Анда бөтен илгә танылган Суднар төз заводы эшләй. Моннан тыш республика икътисадына зур өлеш кертүче башка оешмалар да яхшы күрсәткечләргә ирешә. Яшелүзәндә сәнәгать белән бер рәттән сәнгатькә дә игътибар зур. Әйдәгез чираттагы репортажга күчик. Туган якка ялтыдаман, туган як. Музыкаль театрда чыгыш ясаучы яшьләр үзенчәлекле аһәң белән туган як җырын башкара. Сәхнәдә җыр сүзләре генә түгел, чыннан да күңелдә туган якка карата булган кайнар хисләр яңгырый. Ярата әлеге егет-кызлар Яшелүзәнне. Яратмаслыкмыни? Яшәр өчендә, иҗат итү өчендә уңайлыклары бар диләр. Менә Эльмира Минһаҗева үзе шушы шәһәрдән, Казан консерваториясендә белем алгач, озак уйлап тормыйча туган ягына кайткан. Концертлар, спектакльлар, бөтенесен дә җырлыйбыз. Безнең коллектив бик тату.
Яшел үзәндә музыкаль театр оешканга 15 ел була. Коллективның директоры Елена Антонова истәлекле мизгелләр, җиңүләр, казанышлар турында сөйләй. Ил күләмендә танылган Дина Гарипова, Виктория Барсукова, Матвей Козин, Илдус Хасанов, Эра төркеме һәм башкаларны укыткан ул. В этом году нашему городу присвоено почетное звание «Город трудовой Бу доблести». истәлекле ел Яшел үзәнгә хезмәт батырлыгы шәһәре исеме бирелде. Без телевизион тантана премиясында җиңү яуладык. Берничә ел дәвамында кечкенә шәһәрләр арасындагы проектта катнашып киләбез. Юбилей сезонында 2 премьера күрсәтеләчәк. Һөнәри яктан үсәбез, планнарыбыз зур һәм киләчәктә дәүләт театры булырбыз дип өметләнәм. Наш театр станет государственным. Татарстанда бердән-бер булган музыкаль театрның бинасы да үзенчәлекле. Аны 1943 елда Бөек Ватан сугышы барган вакытта төзиләр. Ягъни, җиңү яулау өчен сәнгатьнең дә зур роль уйнавын шуннан аңларга була. Әлеге бина башта агачтан була, аннан соң таштан төзиләр. Аның бер үзенчәлеге, монда тавыш шул кадәр аһәңле яңгырый ки, хәтта микрофонсыз да сөйләргә мөмкин. Ә инде театрның ни дәрәҗәдә зур роль уйнавын менә шушы мәхәббәт колонналарда испатлап тора сыман. Зиннәтле итеп бизәлгән диварлар һәм түшәмнәр үзенә җәлеп итеп тора, ә театрның атамасы да ватанпәрвәрлек рухы белән сугарылган. Сүз уңайыннан Яшел үзәндә мәдәният, сәнгать үсеше өчен уңай мөмкинлекләр булдырыла. Менә бу Горький исемендәге мәдәният йорты, ярты гасырлык бина капиталь төзекләндерелә. Корылмага яңа сулы ширәләр. Район башлыгы шәһәр мэры Михаил Афанасьев мондагы эш барышын даими контрольдә тота. Мәдәни мираска, рухи кыйммәтләргә зур игътибар бирә. Татарчада сөйләшә. Бу мәдәният йорты Яшел үзән шәһәр өчен бик кирәк иде. Анарга 50 ел булды. Капиталь ремонт беренче мәртәбә сала. Монда күп халык коллективлар эшли. Без бик рәхмәтле безнең рәисебезгә, Василий Минихановка, ул безгә булышты. Бүтән халыктан бездән анарга рәхмәт. Әлеге җирлектә сәнгать эчендә заманча уңайлыклар булдырылган. Менә Казанга бара торган якта республика программасы буенча киңәйтелгән юл ясап куйганнар. Гомумән, Яшел үзәннең исеме җисеменә туры килә. Хәзер инде алтын көз булса да, биредә әле ям-яшел. Менә шунда беренче тапкыр 1000-нән артык чәчәк утыртканнар. Алар узган барган кешеләрнең күзләрен иркәләп, тирә-юньгә нур чәчеп торалар. Город имеет 4 крупных парка и 21 малый сквер. Безнең шәһәрдә 4 зур парк һәм 21 сквер бар. Гомумән Яшел үзән матур табигать кочагында урнашкан. Без даими рәвештә ямьләндерү юнәлешендә эшлибез. Яңа алымнар кулланабыз, тәҗрибә туплыйбыз. Монда быел эшләр эшләнде кольцевая. Казан ягына юл 100 метр, ЗМЗ заводы ягына 80 метр эшләнде һәм общая протяженность Зеленодольск ягына 560 метр 4 полоса чыкты. Яшел үзән Казан тирәсендәге матур шәһәрләрнең берсе. Яшьләр өчен уңайлыклар арта бара. Менә бу Дулкын микрорайоны, анда күп балалы гаиләләр өчен җирләр бирелгән. Берсеннән-берсе затлы йортлар төзегәннәр, хәзер юл салалар. Здесь реализуется республиканская программа по строительству дорог в переходном типе покрытия. Республика программасы буенча юл төзибез. 8 урамда эш бара. Аның гомуми озынлыгы 5 чакрымга якын. Эшләр төгәлләнеп килә. Заманча шартлар сәламәт яшәү рәвешенә дә кагыла. Менә мисал өчен яңа комплекстагы ишек алдында ук спорт үзәге төзелеп килә. Халыгында берничә төр белән шөгыльләнеп, сәламәтлекләрен ныгыта алачак. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл дип юкка гына әйтмәгәннәр бит. Кыскасы, алга таба да тотрыклы үсеш өчен ныклы нигез бар әлеге җирлектә. Яшел үзәннән Илдар Сафиуллин, Наил Абдуллин, Татарлар. Татарлар тапшыруның бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Башкарган хезмәтләрнең югары нәтиҗәсен күреп куанырга язсын. Туган телебездә сөйләшеп, милли традицияләребезне саклап, үзара аралашып, дус, тату булып яшик. Безнең репортажларны социаль челтәрләрдә дә карарга мөмкин. Яңа гасыр каналыннан аерылмагыз.